Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә башлангыч сыйныф укучылары район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина белән очрашты. Лилия активны укучыларга юл йөрү кагыйдәләре турында мәгълүмат бирде. Мин инде барлык әтиәниләргә әйтәсе килгән фикерем, сак булсалар иде, тизлекне сакласалар иде, юл йөрү кагыйдәләрендә сакласалар иде, һәм иң мөһиме, телефоннарда күп утырмыйча, укуга күбрәк вакыт сарыф итсәләр иде. Мәктәбебездә юл йөрү кагыйдәләренә кагылган класс сәгатьләре, җыелышлар даими үткәреп торыла. Без инде даи хезмәткәрләрен дә чакырабыз. Алар да үз сүзләрен һәрвакыт җиткерәләр. Әти-әниләр җыелышларында да инде кат-кат бу турыда сөйлибез. Мәктәп ашханәсендә әзерләнгән ризыкларның файдалы булуы, тәмәке, вейп кебек начар гадәтләрнең сәламәтлеккә зур зыян салуы хакында, самокат, велосипед кебек транспорт чараларында бары тик махсус каралган юлларда гына йөрү кирәклеге турында да укучылар йотлыгып тыңлады. Мин велосипедта йөрүгә яратам, но мин зур юллар кырында йөрмим. Мин әбиләр кырында гына йөрим. Мин юл йөрү кагыйдәләрен беләм, укытучылар да өйрәтте, әниләр дә. Самокатта мин юл кырыйннан, безнең урамда тротуар юк, шуңа мин обочинага чыгам да шуннан гына барам. Я знаю правила дорожного движения, что на пешеходе нужно посмотреть налево-направо, а потом, когда в середину, опять налево, потом пойти куда тебе надо. Яңа уку елы башланган чорда иминлек мәсьәләсе һәрвакыт актуаль булып кала. Мондый очрашулар алга таба да дәвам итәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.